Шуар тауық. Борын-борын заманда яшәгән булган бабай белән әби. Аларның шуар тауыклары булган. Кыт-кытак, кыт-кытак. Бер көн тауык йомырка салган. Ләкин гади түгел, алтынлы. Бабай йомыркага суқты, вата алмады. Әби теге йомыркага суқты, вата алмады. Шул тирәдә бер тышкан йөгереп чыкты. Койрыгы йомыркага тиеп китте дә, йомырка тәгәрәп төште. Бух! Урталайга ярылды. Бабай җылай. Әби җылай. Шуар тауык аларга болай дия. Кыт-кытак, җылама бабай, җылама әби. Мин сезгә тагын йомырка салам. Ләкин алтынлы түгел, гади.